Яңалыклар чыгарылышы дәвам итә. Казан Кремле музей тыюлыгының Ислам мәдәнияте музеенда илаһи сүз хозурында дип исемләнгән рәссам, каллиграфия остасы, Татарстан һөнәрчелек палатасы әгъзасы Гөлназ Исмәгыйлованың шәхси күргәзмәсе ачылды. Гөлназ халыкара дәрәҗәдә республиканың каллиграфияны үстерү мәктәбен лаеклы күрсәткән рәссамнарның берсе. Тулырак хәбәрчебез Ләлә Зәйнуллина репортажында. Казан кунаклары үзләре өчен нинди дә булса яңалык, үзләре өчен ниндидер ләззәт алса, минем өчен әлбәттә бик зур сөенеч. Гөлназ Исмәгыйлова озак еллар Төркиядә укып, әлеге сәнгать төрен үзләштерә. Бүгенге күргәзмәдә авторның 10 ел дәвамында иҗат иткән 30дан артык эше, тугыра, шамаил, орнаментлау эшләре тәкъдим ителә. Рәссам Татарстан һәм башка өлкәләрнең ислам сәнгатенә мөрәҗәгать итә һәм аны иҗаты аша тамашачыга җиткерә. Бүгенге көн яшь рәссамның безнең үзебезнең мәдәниятебезне күзаллавы һәм аны яңаша бирергә тырышуын күрәбез. Без монда шулай ук инде үзебезнең туграларны да күрәбез. Борынгы безнең классик фольга белән кыстырылган, гарәп хәрефләр белән язылган, шундый матур хәрефләр белән язылган каллиграфик композицияләрен дә күрәбез. Һәм шул вакытта без монда аның безнең борынгы үзебезнең тирәнтен өйрәнү, төрки мәдәниятен, мөселман мәдәниятен өйрәнүен дә күрәбез. Миңа бигрәк тә бу күргәзмәдә аның менә авангард стилендә, конструктив стильдә язылган триптихы, инде Һиндстанда танылган безнең профессионаллар тарафынан зур бәя алган композициясе һәм инде тәрсиб стилендә язылган алтын белән йөгертелгән бизәкләр белән шулай бизәлгән эшләре дә аның шулай ук миңа калса әле бездә ул яңалык. Һәм форма, һәм мәгънә яңынан бик туры килде әлеге аят һәм кереп утырды. Шулай Марсель Абулгадиевның шигыре 10 тармаклы хатымыбыз шүрәлек буласыман, җил йортымый үтә алмас бармаклар барасына. Ул хезмәтләре белән Мәскәү, Санкт-Петербург шәһәрләрендә, АКШ, Төркия, Алжир, Һиндстан, Үзбәкстан һәм Иран илләрендә үткәрелгән 50дән артык күргәзмәдә чыгыш ясаган. Монда кырыйлардан берсенә үрелеп, 4 тапкыр Асхадулла дип язылган. Үстә бу инде безнең классик тугралар үрнәге. Күргәзмә ислам мәдәниятенең үсештә булуын тагын бер кат ассызыклады. Гөлназ гарәп каллиграфиясында булган төп 6 язу стиленең һәрберсен кулланып эшли. Кайбер эшләрне иҗат итү берничә айга сузылырга мөмкин. Шуңа күрә алар зур сабырлык һәм игътибар таләп итә. Кайбер эшләре махсус күргәзмә өчен язылган. Бу эшләр ислам сәнгате кысаларында иҗат ителгән. Монда Коръән аятлары да, татар классик шигърияттән дә, заманча шигъри әсәрләрдән дә үрнәкләр бар аның эшләрендә. Һәм ул берничә ел дәвамында Төркиядә укып, Төркия осталарында белем алган, шуңа күрә аның әсәрләрендә тәсхиб техникасы да, каллиграфияның төрле үрнәкләре дә бар. Шулай итеп, аның бер яктан яшь автор булса да бик уста кулын күрәбез. Күргәзмәнең эшләре белән һәр кеше Россиянең һәм чит илнең төрле почмакларыннан Easy Travel платформасына кереп, бу эшләр белән танышалар. Беренче чиратта эшләрне күрәләр, икенчедән бу эшләр турында авторның үз күзаллавы, үзенең сүзләреннән ишетәләр. Күргәзмә 2 ай дәвам итә. Шәһәребез халкы, чит илләрдән һәм Россия төбәкләреннән килгән кунаклар аны күрә алачак. Ләлә Зәйнуллина, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.